Müslim Qorilg'ash şeyligi beygide жиңүү яулады. Qorilg'ash Boğalar Boqchасы bu grantqa ikinci topqir loyiq buldu. Moxsus komissiya boqcha işçenligine bir neçe ko'rsatkich bo'yicha beya berdi. 13-yıldan başlanğap ketken eng yaxshi bilingval Boğalar Boqchасы konkursida biz bu yıl жиңүү яуладык. Biz indi birinchi sinani 15-yılda olgan edik. Hem indi mine bu yıl tagın şuşunday grantqa loyiq bulduk. Biz indi bu beygege bik нык әзерләндек. Безнең инде коллектив шул хәтлек тырышты инде, тәрбиячеләр дә, ата-аналар да, мәгариф бүлегендән дә безнең инде җитәкчеләребез безгә ярдәм кулы суздылар. Qorilg'ash Boğalar Boqchasында собыйларның сөйләм телен үстерүгә зур игътибар бирелә. Республика конкурсында алар 2 тел, 2 мәдәният, 1 дөнья исемле проект белән катнашты. Бакчада һәрбер көн балаларның сөйләм телен үстерү, яңа белемнәр үзләштерүгә юнәлтелгән. Безнең балалар белән һәр көн инде, һәр көнебез үзенчәлекле үтә, һәр эшчәнлегебезне кызыклы итеп уздырырга тырышабыз. Һәм инде менә без балалар белән үзебез өчен бик тә кирәкле булган, бик тә мөһим булган бала паспорты булдырдык. Паспорт инде ул безнең әти-әниләрнеке бар, балаларныкы әле юк. Хәзер инде балаларыбыз шушы паспорт ярдәмендә үзләре белән таныштырырга өйрәнделәр. Әлеге әсбабыбыз безнең балаларга бәйләнешле сөйләм телен үстерүдә зур әһәмият бирә безнең өчен. Qorilg'ash Boğalar Boqchасы нәниләр белән эш формаларын төрлечә һәм оригинал итеп үткәрә. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга 2 телле белем бирү системалы рәвештә алып барыла. Biz инде үзебезнең Boğalar Boqchasында туган ягымның ачык китабы дигән проект алып барабыз. Шушы проектка кагылышлы инде безнең һәрбер баланың үз яшенә туры килгән шушындый мәдәни көндәлекләр алып барыла. Шушы көндәлек белән инде без эшчәнлектә шушы көндөлекне кулланабыз, аның белән эш алып барабыз. Иң яхшы билингвал Boğalar Boqchасы конкурсы республикада 13-нче ел рәттән үткәрелде. Грант акчасы Boğalar Boqчаларында заманча шартлар тудырырга ярдәм итәчәк. Грант балаларның сөйләм телен үстерүгә, чит телләрне, туган телне, милли гореф-гадәтләрне өйрәнүгә мөмкинлекләр ачачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.